Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Эфирда имамнан сырык тапшыруы. Сездән килгән сорауларга бергәләп хәзрәтләребез белән җавап таба торган программа. Инде бүген безнең тапшыруыбызның кунагы үзебезнең Казанның бик тарихи урында урнашкан Апанай мәчете имам хатиб Ясар Сабиров. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хәзрәт, сезне шушы студияда күрергә бик шатбыз. Инде безнең тамашачыларыбыз да күрергә бик шатлар. Һәм инде бик зарыгып, алар җибәргән сорауларга җавапларны ишетергә телиләрдер. Без искә генә төшереп үтик. Менә экраннарда кадерле җәмәгать сез күрәсез электрон почта адресы ул uznaim@huzur.ru дип атала. Шунда яза аласыз үзегезнең сорауларыгызны. Без монда аларга хәзрәтләребез белән бергәләп җавап табарга тырышырбыз. Инде сезнең рөхсәт белән башлыйбыз беренче сораудан. Бу инде иншалла шул гомумән хәзер Рамазанга якынлаша, шуңа багышлап та язылганнардыр. Әгәр дә табиб дару яки укол ясарга кушса, ул уразаны бозамы дип сораганнар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Белгәнебезчә, ураза ул фарыз гыйбадат. Һәм уразаның фарыз шартлары бар. Беренчедән ният кылу, икенчедән ризыктан һәм эчемлекләрдән тыелу, өченчедән якынлык кылдан тыелу. Һәм уразаны 4 төрле эш боза. Беренчедән бер шак кадәр ризыкны яки даруны йоту, бер су тамчысы кадәр эчемлекне яки даруны йоту, аннары якынлык кылу һәм 4нчедән авыз тутырып кысу. Һәм моннан билгеле булганча, әгәр дә кеше бер тамчы кадәр дару ятса яки бер шак кадәр даруны ашаса, аның уразасы бозыла. Һәм ураза ул бары тик сәламәт кешеләргә генә фарыз булып тора. Әгәр дә кешегә ураза тотырга мөмкин булмаса, ягъни аның авыру булса, сәламәтлеге начар булса, ул аңа ураза фарыз түгел. Ул сәламәтләнгәч инде ураза тотарга тиеш була. Менә монда язылган укол ясарга кушылса дигән. Без инде әйттегез, менә йоту, мәсәлән, кичкенә генә булса да дару йоту, яки мәсәлән бер тамчы булса да су, яки бер тамчы булса да сыекча дару йоту, бу очракта уколны кадыйлар дип әйтгәндә, ул тәнгә аерыламы? Ислам галимнәре аңлатуынча, кайбер уколларны кулланырга мөмкин. Уколлар төрле була. Әгәр дә туклыклы матдәләре булмаса уколда, ул укол уразаны бозмый. Әлбәттә, андый уколлардан да саклану хәерлерәк булып санала. Ягъни инде әгәр дә мондый очракта, мәсәлән, умман тамашачыларыбызга әйтәбез килә, кешенең укол кадатасы булса яки больницка йөрисе булса, мондый мәсьәләләрне Рамазанга кадәр шишеп куярга, мәсәлән, мөмкин булса яки Рамазанга кадәр, яки Рамазаннан соң, яки инде ураза тутмаган арада, яки мәсәлән сәхәргә кадәр, яки ифтардан соң инде карарга кирәк. Гомумән бигрәк тә инде сөймешли, әгәр дә кешегә инде укол ясарга кирәк икән, онда карарга кирәк кеше сәламәтлеккә безнең кадерле җәмәгатебез. Әгәр дә безгә табиб ураза тотарга кушмый икән, сәламәтлеккә турыдан-туры зыян килә дип әйтә икән, инде иншалла бу очракта без табибларның киңәшләрен үтәргә тиешбездер, име? Әлбәттә шулай. Инде икенче сорауга күчәбез. Шулай ук безнең Рамазан темасы дәвам итә. Минем сәхәргә торып ашыйсы килми. Безнең бәлки арып эштән кайтадыр, кем белә. Сәхәрне калдырырга ярыймы дигелгән. Бик мөһим сорау. Еш кына шундый сорау бирәләр. Сәхәр вакытында ризык ашау бик файдалы. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үзенең хадисләрендә сәхәрнең фазилатлары турында безгә сөйли. Мәсәлән, бер хадистә әйтелгән: "Сәхәр ризыгын ашагыз, чөнки сәхәр ризыгы бәрәкәтле." Икенче хадистә әйтелгән: "Сәхәр ризыгын ашамыйча калмагыз, һич булмаса арагыздан берегез бер йотым су эчсен. Шул вакытта сезнең өчен Аллаһ Таала сәлат кылыр, ягъни рәхмәтен ирештерер, һәм фәрештәләр дә сезнең өчен дуа кылыр." Шушы хадисләрдән аңлашылганча, безгә сәхәр вакытында ризык ашарга кирәк, сәхәргә торырга кирәк. Чөнки сәхәр изге вакыт, анда дуалар кабул була. Һәм шулай ук сәхәр вакытында тәһаҗҗүд намазын уку киңәш ителә. Башка вакытларда андый мөмкинлекләр бирелми. Сәхәр вакытында бирелгән бүләкләр, Аллаһның рәхмәте башка вакытларда бирелми. Шуны истә тотып, сәхәр вакытында уяу булырга тырышырга кирәк. Безнең остазыбыз безгә сөйли иде, сәхәр вакытында
гыйбадат кылырга тырышыгыз, дуа кылырга тырышыгыз, чөнки Аллаһ Тәгалә ул вакытта үзенең рәхмәт фәрештәләрен җибәрә, ул фәрештәләр Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен тараталар. Кем сәхәр вакытында әз генә булса да дуа кылса, әз генә булса да гыйбадат кылса, шушы рәхмәткә ирешә. Менә бу сәхәр вакыты дип без инде гадәттә сәхәр ашыйбыз дип әйтәбез, ифтар кылабыз дип әйтәбез, гадәттә Рамазан белән генә бәйлибез. Сәхәр гомумән нәрсәне аңлата һәм ул мәсәлән Рамазанга гына бәйлеме? Сәхәр вакыты Рамазан айы белән генә бәйле түгел. Һәр сәхәр вакыты бәрәкәтле булып санала. Ләкин Рамазан аендагы сәхәр вакыты аеруча бәрәкәтле. Рамазан аендагы һәр көн бәрәкәтле булып санала. Ә сәхәр вакыты аеруча бәрәкәтле. Һәм сәхәр вакыты кояш чыга башлаганчы дәвам итә, ягъни таң атканчы дәвам итә. Бүгенге көндә безнең альхамдулилlah тәкъвим бар, календарь, анда язылган, качан сәхәр вакыты тәмамлана, качан иртәнге намазның вакыты керә. Менә сәхәр тамам дигән вакытка кадәр безгә инде ризыкны ашап бетергә кирәк һәм тахаҗуд намазларын укып бетергә кирәк. Сәхәр тамам дигән вакытка кадәр. Сәхәр тамам дигән вакыт кергәннән соң иртәнге намазның вакыты кергән була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең улуг рәхмәтенә ирешергә һәм хадистә әйтелгән бәрәкәткә ирешергә теләсәк, безгә менә шул вакытка хәтле ризыкларыбызны ашап бетереп, дуалар кылып инде тамамларга кирәк. Ул кашан башлана сәхәр вакыты? Сәхәр вакыты башлана төнге икенче өлешендә, төнге өченче өлештә, төнге икенче өченче өлешләрендә башлана. Ягъни инде әгәр дә без менә кадерле тамашачыларыбыз ястү вакытын кергәннән алып иртәнге намазга кадәр вакытны алсак, ул төн санала һәм шуны 3 өлешкә бүлсәк, менә шуның икенче өлешеннән яки өченче өлешеннән инде без сәхәр ашый алабыз, яки тахаҗуд намазлары кыла алабыз. Һәм инде бу менә сез әйткәнчә Рамазанга гына түгел, гомумән ел әйләнәсендә шушы вакытта, мәсәлән, шул тахаҗуд өчен менә дигән вакыт дип алсак, теге гади теле белән әйткәндә. Монда өстәп тагын шунысын әйтергә кирәк. Икенче хадисләрдә әйтелгәнчә, сәхәр вакытында кабул була торган, дуа кабул була торган вакыт бар дип әйтелә хадисләрдә. Шуңа күрә безнең пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям гына түгел, башка пәйгамбәрләр дә шул вакытларда уяу булганнар, гыйбадат кылганнар. Сәхәр вакытында дуа кылу, гыйбадат кылу бөтен пәйгамбәрләрнең сөннәте булып тора. Менә бу алайса хадис бар бит, пәйгамбәребезнең төннең 3-нче өлешендә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте иңә, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, менә кем нәрсә сорый шуны бирәм, бу шушы вакытка туры килә инде. Әлбәттә. Шушы вакытка туры килә инде. Инде без сәхәр турында әлбәттә бәлки агам бер сөйләшеп китербез, гомумән Рамазан турында сөйләшеп китәбез, ләкин сәхәрнең нинди бәрәкәтле вакыт икәнен аңлата алганбыздыр. Инде әйткәнемчә, кеше төрле була ала, мәсәлән, бик соңгы эштән кайтып, аннан инде тора алмаска мөмкин, ләкин шулай тырышырга кирәк. Менә Нияз хәзрәт әйтеп китте, хәтта ки тамчы әз генә су йотып куюда сәхәр ашауга инде керә. Өченче сорауга күчәбез. Минем балама 13 яшь. Аның организмы әле үсә генә. Шуңа күрә мин аңа ураза тотарга рөхсәт итмим. Мин дөрес эшлимме дигән. Монда инде әлбәттә язылмаган малай ма, кызмы икән, ләкин шулай да шундый сорау. Безнең динебез буенча Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын балиглык яшенә җиткән кешеләр үтәргә тиешләр. Дини китапларда аңлатылганча, егетләр балиг яшенә 12-13 яшьтә җитәргә мөмкиннәр. Кызлар иртәрәк балиглыкка ирешәләр, 9-10 яшьтә ирешергә мөмкиннәр. Әгәр дә балиглык билгеләре булмаса, ул вакытта егетләр дә, кызлар да 15 яшьтә Аллаһның кушканнарын үтәргә тиешләр һәм харамнардан сакланырга тиешләр. Гадәттә 13-14 яшьлек егетләр һәм кызлар балиг булып саналалар һәм аларга ураза тоту фарыз булып санала. Әгәр дә улыбыз, кызыбыз шул яшьтә булган, улыбыз, кызыбыз сәламәт булса, авырмаса, аңа инде ураза тотырга тырышырга кирәк. Альхамдулилlah, без дини гаиләдә үстек. Мин хәтерлим, мәктәптә укыган вакытта, якынча 7-8 сыйныфларда укыганда, әти-әни белән бергә сәхәргә тора идек, бергә сәхәр ризыгын ашый идек, дуалар кыла идек, бергә ифтар кыла идек. Бик күңелле, бик матур хатирәләр. Әгәр дә без балаларыбызга сәхәрнең әһәмиятен
оразаның әһәмиятен, гыйбадәтнең әһәмиятен җиткерсәк, әкрен-әкрен аларга дуалар өйрәтсәк, алар һичшиксез туры юлда булачаклар, әти-әниләрен онытмаячаклар һәм бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле булачаклар. Иншалла шулай булсын, барыбызга да шундый гаиләдә үсәргә, шундый гаиләдә тәрбияләргә һәм шундый гаиләдә корырга насыйп итсен. Инде әлбәттә менә шул әле балигъ булганчы гына безнең әти-әниләрнең шул күркәм тәрбиясе дип әйтик инде, бәлки ул артыклыктадыр инде менә тегеле яшь бит әле ул дигән әйберләр, ләкин инде аңларга кирәктер, менә шушы балигълык булу яше иртә килә, теге кемдер әйтергә мөмкин, балигълык бит инде ул совершеннолетие 18 яшьтә генә килә дип, ләкин менә Нияз хәзрәт искәртеп үтте, безнең китапларыбызда, дини китапларыбызда, дини тәгълиматыбыз буенча безнең чыннан да инде балигълык яше иртәрәк килешә кадерле җәмәгать, буларны үзебезнең хәтта ки мәхәллә имамнарына барып сорый алабыз, ничекрәк итеп, мәсәлән, менә әле генә 12 яшьлек, мәсәлән, 13 яшьлек балаларга ураза тотарга башларга киңәшләрен бирерләр. Әлбәттә, беренче уразага кадәр мәсәлән дә күркәмрәк булыр, мәсәлән, сөннәт уразалар тотып карап, аннан соң инде Рамазан аена кирип китте. Шуңа күрә буларны үзегезнең мәхәллә имамнарына сорый аласыз. Әлбәттә, бик кирәкле һәм четерекле мәсьәлә Рамазан аенда ураза тоту булсын, намаз уку башлау булсын һәм башкалар. Без дәвам итәбез. Инде бу сорауга да җавап таптык бугай. Алдагы сорау безгә була дип яза бер тамашачыбыз. Корбанны балигъ булганнан соң бөтен кеше тарафыннан да чалырга кирәкме? Мәсәлән, 17 яшьлек эшләүче кыз өчен. Әле генә менә балигълык мәсьәләсен күтәреп киттек. Кабат аңлатсак иде инде. Корбан чалу ваҗиб гамәл булып санала, тиешле гамәл. Корбан сүзенең мәгънәсен искә төшерәсем килә. Корбан сүзе гарәп теленнән якынаю дигәнне аңлата. Ягъни без корбан бәйрәме көннәрендә гаит намазын укып, Корбан хайваннарыбызны чалып, мохтаҗларга, фәкыйрьләргә ярдәм итеп, туганнарыбызны, күршеләребезне сөендереп, шатландырып, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә якынаябыз. Бу мал гыйбадәте булып санала. Һәм корбан чалу бары тик матди мөмкинлеге булган кешегә тиешле булып санала. Әгәр гаиләдә берничә кеше эшли торган булсалар, һәм аларның нисаплары булса, матди мөмкинлекләре булса, һәркайсы корбан чалырга тиешле. Кайбер гаиләләрдә быел әти исеменнән чалырбыз, киләсе елны әни исеменнән чалырбыз, өченче елны бала исеменнән чалырбыз дип сөйләшәләр. Бу дөрес түгел. Корбан чалу бары тик матди мөмкинлеге булган кешегә генә ваҗиб булып санала. Һәм гаилә башлыгы шундый мөмкинлеккә ия була гадәттә, һәм ул корбан чалса, бөтен гаиләгә дә файдасы була. Бөтен гаилә шул итне авыз итә һәм шулай итеп инде әҗер савапка ирешә. Мәсәлән, сез әйттегез, әгәр дә матди мөмкинчелек булса, бөтен кеше дә чала ала. Мәсәлән, чыннан да гаилә башлыгы, мәсәлән, күз алдына китерик, ир, хатын һәм бер балалары, мәсәлән, шушы 17 яшьлек кыз. Бер генә корбан чалырга мөмкинлек бар. Бу очракта без әти исеменнән, гаиләнең хуҗасы исеменнән чала башлабыз. Һәркайсы чалырга тиеш була. Берсенең генә мөмкинлеге бар дип әйтәм. Берсенең генә мөмкинлеге булса, бер кеше генә чала. Бер кеше чала, бер кеше исеменнән. Монда инде искә төшерергә кирәк, сарык, куй, кәҗә бер кеше исеменнән чалына. Әгәр дә инде бозау, сыер булса, дия булса, ул хайван 7 кеше исеменнән чалына. Менә шуны гына нечкә мәсьәлә, чөнки шуннан да шундый фикерләр күп яңгырадылар, аларны теге язып торалар, монда бәлки көтмәгәннәрдер әле. Шундый сораулар да бар иде. Мәсәлән, гаиләнең хуҗасы исеменнән, мәсәлән, әти исеменнән чалса, ул безнең бөтен гаиләгә дә китәме, бөтен гаилә өстеннән төшәме дип сорау бирәләр иде. Һәм инде шуннан да хәтта ки мөмкинлекләр булган кешеләр шулай сорыйлар, безгә бер генә корбанчаларга җитәме дип. Мәсәлән, менә гаилә бер генә корбанчаларга мөмкинлек бар, бер генә сарык дип әйтик инде, мәсәлән, акча ягыннан караганда, мәсәлән, сыер түгел. Һәм инде шулай ук, мәсәлән, шулай ук 3 кешелек гаилә һәм һәрберсенең чалу мөмкинчелеге бар дип әйтик инде. Менә бу очракта принципиаль аермалар бармы? Әгәр гаиләдә бөтен гаилә әгъзаларының матди мөмкинлекләре булса, алар барысы да чалырга тиешләр. Әти кеше бер корбан чала, әни кеше бер корбан чала һәм анда улма, кызма бер корбан чала. Һәрберсе үз исеменнән. Һәрберсе үз исеменнән чала. Әгәр дә аларның ихтияҗлары булмаса,
шалган корбанның итенә ихтиҗлар булмаса, ул итне алар мохтаҗларга, фәкыйрьләргә бирергә мөмкин. Һәм шулай итеп алар зур әҗерләргә ирешәчәкләр. Һәм Аллаһ Таала корбанны Аллаһ ризалыгы өчен шалган кешеләргә бәрәкәт бирә. Һичшиксез бәрәкәт булачак. Малда бәрәкәт була, эшләрдә уңышлар булачак. Иң мөһиме Аллаһ ризалыгы өчен шалу. Ит алыр өчен түгел, итле булыр өчен түгел, Аллаһ ризалыгы өчен корбан шалу. Һәм менә шушы максатка ирешер өчен, Аллаһның чиксез рәхмәтенә, ризалыгына ирешер өчен, ул корбан итен мохтаҗларга, фәкыйрьләргә бирергә кирәк. Безнең күркәм гадәтебез буенча корбан итен өч өлешкә бүләләр. Бер өлешне гаиләгә калдыралар, бер өлешне туганнарны, күршеләрне җыеп аш үткәрәләр, һәм бер өлешне мохтаҗларга, фәкыйрьләргә бирәләр. Әйткәнемчә, әгәр дә иткә ихтиҗ булмаса, бөтен корбан итен фәкыйрьләргә, мохтаҗларга бирергә мөмкин. Әлхәмдүлилләһ, безнең республикабызда күп кенә мәдрәсәләребез эшләп килә. Мәдрәсәләргә бирергә мөмкин. Анда күп кенә шәкертләр укыйлар, алар дуа кылачаклар. Шулай итеп, инде зур әҗерләргә ирешергә мөмкин. Шул ук мәсәлән фәкыйрьләр турында сүз барганда, мәсәлән, бер генә корбан чала алу мәсьәләсе, чөнки чыннан да нечкә мәсьәлә, кабаттан кайтам инде. Бер генә кеше йорт хуҗасы исеменнән генә чалынды дип әйтик инде, калганнарның өстендә инде нисап булмагач, өстләрендә булмый бит инде ул ни, әйе булмый. Кемдер әйтә инде, ул бөтен исенә әһелләре исеменнән китә инде ул дип әйтәләр. Бу шулаймы, әллә инде нәкъ менә шул өстләреннән төшү генә мул, чөнки аларның хисаплары юк. Әгәр дә гаилә башлыгының нисабы булса, ул үз исеменнән корбан чала, һәм бөтен гаиләгә дә файдасы була. Иншаллах. Чөнки корбан чалганнан соң дуа кылына, гаилә өчен дуа кылына, Аллаһ Тәгаләдән бәрәкәт сорыйбыз, аның рәхмәтен сорыйбыз, гөнаһларыбызны кечерүен сорыйбыз. Шулай итеп, бөтен гаиләгә дә файда була. Менә сез әйттегез башында, кемнәрдә мәсәлән гадәт бар дип инде быел әти исеменнән чалабыз, икенче елга мәсәлән хәләл җефет, анда хатын исеменнән, өченче елга бала исеменнән чалабыз дип. Әгәр дә мәсәлән шулай кереп калган, менә хәләл җефете хатыны исеменнән чалынды дип, бу очракта менә бу ике кешенең өстендә бит инде шулай нисап юк, өстләреннән генә төшәме, ләкин инде бәлки инде әти исеменнән чалырга кирәк идеме? Әгәр дә нисабы булган кеше корбан чалмаса, ягъни нисабы булган кеше корбан чалмаса, бу дөрес булмый, гынах була. Ваҗибны үтәме, гынах булып санала. Инде нисабы булмаган очракта корбан чалса кеше, ул әҗергә ирешә, әлбәттә. Ләкин аның өстендә ул ваҗиб түгел, аңа тиешле түгел. Нисабы булган кешегә тиешле. Һәм әгәр дә ел сайын гаилә башлыгының гына мөмкинлеге булса, корбан чалырга, ир кешенең генә мөмкинлеге булса, ул чала торган була үз исеменнән. Һәм гаиләсе өчен дуа кыла торган була. Әгәр әйткәнебезчә, хатын кызның да мөмкинлеге булса, корбан чалырга, ул да чала. Мәсәлән, быел аның мөмкинлеге булмады, киләсе елның мөмкинлеге булырга мөмкин. Шул вакытта ир дә, хатын да корбан чалалар. Инде Аллаһка шөкер, бу сорауга да җавап кайтарылды. Бугай, монда әле берничә шундый таныш сораулар бар иде, шушы темага карата, ләкин инде без бер сорау эчендә бик күп кенә темаларны күтәрә алдык. Аллаһка шөкер, әгәр дә инде аңлашылмый торган вакытлар калса, әлбәттә аларны языгыз. Менә шушы экранда булган адресларга, Алла бирсә тиз арада аларга да җавап кайтара тырышырбыз. Рамазан аенда һәм Корбан аенда, Корбан гаетләрендә инде үзебезнең гыйлемнәребез тулы рәвештә алык, чөнки үзебез шушы айларда гыйлем тарафыннан аларны гамәлгә күчерә алсак, иншалла кабул була торган Рамазан айлары булыр, кабул була торган Корбан айлары булыр, Алла бирсә. Инде дәвам итәбез. Шулай ук ураза темасына тагын сорау биргәннәр. Ураза вакытында төкерек йоту гынах түгелме? Ураза вакытында кайбер гамәлләр макрух булып санала, кайбер гамәлләр рөхсәт ителә. Һәм төкерекне йоту рөхсәт ителгән гамәлләргә керә. Әгәр дә ул төкеректә ризык кисәкләре булмаса, йоту уразаны бозмый һәм гынах булып саналмый.
Менә сез әйттегез, ризык кисәкләре дип. Мәсәлән, сәхәр ашаганда бик аз гына вакыт калды. Сәхәр тамам булган вакытка дип әйтик инде, кеше мәсәлән авызын чайкатырга өлгермәде һәм үзе дә белмәстән ризык ниләре калды, өлешләре калды инде. Һәм анда йокыдан торгач кына менә шул теге төкерек белән ул ризык балчыклар да кирип китәргә мөмкин бит инде. Бу чиракта нәрсә? Әгәр дә балчык күләмендә ризык булса, ул уразаны бозмый. Әгәр дә зуррак күләмдә булса, ураза бозыла. Ягъни инде безгә игътибарлы булырга кирәк дигән әйбер әйтә инде бу. Инде шул ук мәсьәлә, ягъни Рамазан аена уразага багышланган ифтар булгач, шунда ук ашарга кирәкме яки башта кичке намазны, ягъни ахшам намазын уку хәерлерәкме дигән. Азан әйтелгәннән соң, ахшам намазына азан әйтелгәннән соң, без бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтеп, авызыбызны ачарга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәте буенча ифтарны, ягъни авыз ачуны хөрмә белән башларга кирәк, яки су белән. Хадистә әйтелгән, әгәр ифтар вакыты керсә, авызыгызны хөрмә җимеш белән ачыгыз, әгәр дә хөрмә тапмасагыз, су белән авызны ачыгыз, чөнки су пак дип әйтелгән. Һәм әлбәттә хәйлерәк авыз ачканнан соң, дуа кылганнан соң намазны уку, ягъни ашка намазын уку. Ашка намазының вакытын кичектерергә ярамый. Һәм без шулай эшләсәк, дөресрәк була. Аннары без инде тыныч кына, ашыкмыйча гына ашый торган булабыз. Әгәр дә без авыз ачканнан соң ашарга утырсак, намазга илгәрәк кирәк дип уйлыйбыз да, тиз-тиз ашый торган булабыз. Һәм әгәр дә тип ягыннан карасак, медицина ягыннан карасак, авыз ачканнан соң, бераз су, җимеш ашаганнан соң намаз уку хәерлерәк була, чөнки ашказан әзерләнә торган була. Әгәр дә без авыз ачканнан соң шунда ук ашый башласак, ашказанга авыр була. Пәйгамбәребезнең сөннәте буенча акша намазын вакыты кергәч үк укырга кирәк. Кайбер намазларны бераз кичектерергә мөмкин. Мәсәлән, иртәнге намазның вакыты керсә, аны бераз соңрак уку хәерлерәк. Бераз гына яктыра башлагач укысан хәерлерәк була. Шулай ук икенде намазында бераз соңрак укысан хәерлерәк була. Акша намазы вакыты кергәч үк укырга кирәк. Шуңа күрә, мәсәлән, бик каты шундый физик эшләр бар бит инде, кешеләр мәсәлән, кемдер анда офиста эшли, кемдер физик эштә эшли, бик каты арып, талчыгып кайта һәм менә авыз ачып кына әле мәсәлән ашыйсы килү хисе бетмәскә мөмкин һәм менә мин ашамасам һәм намазда ашау турында уйлаячакмын дигәндә кешеләр бардыр, Аллага нәрсә эшләргә. Андый вакытта бераз гына ашап алырга мөмкин. Тыелмаган әлбәттә, ашарга мөмкин. Ләкин намазның ашыгу хисен генә бетерер өчен. Шул хисне генә бетерер өчен мөмкин. Намазны кичектермәскә кирәк. Намазны вакытында укырга кирәк. Мәсәлән, аз гына җиләк җимешләрне ашарга мөмкин, шундый җиңелчә генә ризыкларны ашап алырга мөмкин. Ягъни инде иншалла без үзебезнең сәламәтлек турында уйлый алабыз, ләкин шул вакытта инде кадерле җәмәгать, менә пәйгамбәрнең сөннәте ул шуңа да сөннәт, ул инде менә шул сәхәр вакыты име, бөтенесе дәгән медицина ягыннан да расланган дип әйтик инде. Һәм менә бу да бу сөннәт тә ул медицина ягыннан да расланган. Һәрберсендә дә хәерлелек бар. Иншалла без әгәр дә шул пәйгамбәрбез сөннәте буенча эшләсәк, иншалла без тәнебезгә дә бик зур файда алырбыз, үзебезнең гыйбадәтебезгә дә бернинди хилафлык китермәячәкбез. Иншалла шулай булсын да. Инде алга таба дәвам итәбез. Шулай ук ураза темасы безгә тамашачыбыз булай дип яза. Миңа уразаны тотарга бик авыр. Мин баштагы 3 көн тотам, ай уртасында 3 көн тотам һәм ахырда Рамазанның ахырында 3 көн тотам. Минем уразам кабул буламы диелгән. Яхшы сорау. Иншалла ураза кабул булачак, әгәр дә бөтен шартлар үтәлсә. Ләкин Рамазанда ураза тоту 30 көн булырга тиеш. Ай дәвамында тотарга кирәк. Һәм Рамазан аенда ураза тоту бик авыр гыйбадәт дип уйлыйлар кайберләр. Һәм 3 көн яки анда 5 көн генә тоталар. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киң, ул үзенең изге китабында болай дип әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим, ла юкаллифуллаһу нафсан илля вусаха." Аллаһ Тәгалә сезгә үти алмаслык гамәлләрне йөкләми.
Шулай ук икенче аятта әйтелгән: "Аузу биллаһи минәш-шайтанир раҗим. Юридуллаһу бикумул юсра ва ла юриду бикумул усра." Аллаһ Тәгалә сезгә җиңеллек тели, авырлык теләми. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә Рамазан аенда ураза тотарга җиңелрәк булсын өчен ике изге айны бүләк иткән. Ул Раҗаб һәм Шәгъбан айлары. Менә шушы изге айда, шушы ике изге айда берничә көн ураза тотсак, сахар вакытларында торсак, Рамазан аенда ураза тотарга җиңелрәк булачак. Ай дәвамында без ураза тота алачакбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Раҗаб һәм Шәгъбан айларында ураза тоткан берничә көн, Шәгъбан аенда күбрәк тоткан һәм болай дип дуа кылган: "Аллаһумма барик лана фи Раҗаб ва Шәгъбан ва баллигна Рамадан." Я Раббым, безгә Раҗаб һәм Шәгъбан айларында бәрәкәт бир һәм безне Рамазан аена ирештер. Безгә Рамазан аенда ураза тотарга насыйп ит, Рамазан аенда гыйбадат кылырга насыйп ит дип дуа кылган. Алдан ук әзерләнергә кирәк һәм Аллаһ Тәгалә миңа ярдәм итәчәк дип уйларга кирәк. Аллаһ Тәгалә миңа җиңеллек бирәчәк дип уйларга кирәк. Күпчелек мөселманнардан шундый яхшы сүзләр ишетергә туры килә. Менә Рамазан аеның беренче көннәрендә бераз авыр булган иде, аннары җиңел булды. Рәхәтлекне тыя башлыйлар. Уразаның фазиләтләрен, файдасын тыя башлыйлар. Тән дә тыя, җан да тыя. Шуңа күрә курыкмаска кирәк. Уразаны Аллаһ Тәгалә фарыз кылды. Аллаһ Тәгалә фарыз кылган гамәлләрдә бары тик файда гына бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйткән: "Кем Рамазан аенда Аллаһ Тәгаләгә ышанып, аның рәхмәтенә өметләнеп ураза тотса, гынахлардан пакланыр." Барыбыз да гынахлардан пакланырга телибез, барыбыз да бәхетле булырга телибез. Аллаһ Тәгалә безгә шундый мөмкинлекне бирә һәм шушы мөмкинлекне безгә файдаланырга кирәк. Инде шушы эш кенә көн тотып, менә шушы бәлки теге авыр вакытына туры килеп, аннан соң авыр икән бу дип теге тотмыйча башлау, нәкъ менә җиңеллек киләм дигәндә генә уразаны ташлау була инде бу теге уртаны көтеп тору, иншалла шуңа күрә. Монда тагын инде степ әйтәсем килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйткән: "Әгәр дә кеше авыру булмыйча һәм сәфәрдә булмыйча Рамазан аенда бер генә көн ураза тотмаса, аннары башка айда ураза тотса, тоткан очракта да гомер буе тотса да ул инде түләп бетерә алмас" дигән. Шуңа күрә Рамазан аеның уразасы аерым дәрәҗә, без аның никадәр дәрәҗә икән хәтта теге күз алдына да китерә алмыйбыз. Кадерле җәмәгать, безгә әлбәттә шушы айда менә Нияз кадәр әйтмешли, "Баллигна Рамадан", Рамазанга ирешергә насыйп булсын беренче һәм инде җиренә җиткереп, менә Аллаһтан ярдәм сорый, һәр 30 көнендә иншалла тотып чыгарга насыйп булсын, җиңеллекләрен бирсен. Дуга кылыйк: "Я Раббым, сәламәт булмасак, менә сәламәтлек бир, ураза тоту мөмкинлеге бир" дип, һәм инде тота алган кешеләр һәм тотарга теләүчеләр менә җиңеллекләрен бир, тотып чыгым дип, шушы дуга ул мөселманның бик зур коралы. Иншалла шуның белән Аллаһ Тәгаләгә итагать итеп дуга кылсак, иншалла безгә барыбызга да тотарга, уразаларны тотып чыгарга бик җиңел булыр. Аллаһ Тәгалә шулай эшләсен дә, кабул кылсын да, иншалла. Инде шулай ук Рамазан ае турында дәвам итәбез. Таравих турында сорау биргәннәр безгә. Таравихны уку фарызмы яки ваҗибме? Укымыйча йокласам гына буламы дигән. Кызык сорау. Таравих намазын уку ул пәйгамбәребезнең сөннәте булып тора. Көчле сөннәтләрдән булып санала. Таравих намазын укысак, без күп кенә әҗерләргә ирешәбез. Һәм әгәр дә кеше таравих намазына битарафлык күрсәтсә, аны укымаса, ул күп кенә әҗерләрдән, күп кенә бүләкләрдән мәхрүм кала. Хадисләрдә таравих намазының фазиләтләре турында күп әйтелгән. Һәм шунысын инде истә тотарга кирәк. Аллаһ Тәгалә үзенең улуг рәхмәтен Рамазан аенда ирештерә. Башка айларда андый бүләкләр бирелми. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте айрым вакытларда ирешә, айрым урыннарда ирешә. Һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте кайбер гамәлләр белән дә бәйле, фарыз гамәлләр белән бәйле. Нидә вакытларда Аллаһ Тәгаләнең улуг рәхмәте ирешә Рамазан аенда. Аннары сәхәр вакытында, ифтар вакытында, җомга көнне. Нинди урыннарда Аллаһ Тәгаләнең улуг рәхмәте ирешә? Мәчетләрдә,
Сафа, Марва тауларында, Гарафат үзәнлегендә шундый менә изге урыннар бар, кайда Аллаһ Тәгаләнең улуг рәхмәте чагыла. Менә шушы улуг рәхмәткә, Аллаһ Тәгаләнең улуг бүләкләренә ирешергә теләсәк, безгә шул вакытларга һәм шул урыннарга игътибар бирергә кирәк. Һәм әйткәнемчә, фарыз гамәлләргә дә игътибар бирергә кирәк. Таравихка килгәндә, ул гамәл фарыз булмаса да, ваҗиб булмаса да, Пәйгамбәребезнең көчле сөннәте булып тора. Сахабалар, табигыйннар һәм улуг галимнәребез ул намазны бер кашан да калдырмаганнар. Рамазан айы дәвамында һәр төнне ул намазны укыганнар. Хадисләрдә әйтелгән, кем Рамазан айында төнге намазны укыса, таравих намазын укыса, ул гынаһлардан пакланыр. Шулай ук бу намаз безне берләштерә. Бу намаз безне Аллаһ Тәгаләгә якынайта. Җәмәгать белән намаз укыганнан соң дуалар кабул була. Шулай ук бу намаз аркасында кешеләр күп кенә начар гамәлләрдән паклана дип әйтергә мөмкин. Ягъни инде таравих намазының дәрәҗәсе бик улуг, бик зур, һәм инде шулай мөмкинлеге булган кешене моны укыса, мәсәлән, тагын бер генә шундый сорау туды. Укыса дип әйттем дә, иратлар әлбәттә мәчеткә җыелып укый, хатын-кызлар кайда укырга тиеш таравих намазын? Хатын-кызлар таравих намазын өйдә укысалар хәйләрәк була дип әйтелә хадисләрдә. Ләкин мәчетләргә дә килсәләр мөмкин. Мәчетләрдә дә таравих намазын укырга мөмкин хатын-кызларга җәмәгать белән. Бу сөннәт күбрәк ирләргә кагыла. Ягъни таравих намазын мәчеттә җәмәгать белән уку ул ирләр өчен көчле сөннәт булып санала. Белгәнебезчә, таравих намазын 20 рикагат укырга кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям заманында таравих намазын җәмәгать белән укымаганнар. Һәр кеше аерым укыган. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям вафат булганнан соң, Умар бин Хаттаб халиф булган заманда сахабалар ортак фикергә килделәр, таравих намазын бер имамга ыеп укырга. Бу сахабаларның ортак фикере. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Алейкум би суннати ва суннати хулафаир рашидин", ягъни мин сезгә үз сөннәтемне калдырам һәм тугры халифаларымның сөннәтен калдырам. Шушы сөннәтләргә иярегез, шушы сөннәтләрне тотыгыз дигән. Шуңа күрә без сахабалар уртак фикергә килгән гамәлне үтәргә тиешбез һәм хадисләрдә 20 рикагат турында әйтелә. Сахабалар 20 рикагат укыган дигән хадислар бар. Шуңа күрә элеклектән безнең халкыбыз һәм күп кенә мөселман илләрендә таравих намазын 20 рикагат итеп укыйлар. Кайбер кешеләр 8 рикагатта укырга мөмкин диләр. Ул хакта көчле хадислар юк. Безнең Ханафи мазһабы галимнәре 20 рикагат таравих намазга күп дәлилләр китерәләр һәм шуңа күрә элеклектән безнең җирдә һәм башка мөселман илләрендә 20 рикагат таравих намазын укыйлар. Ondan sonra әлемне мәчеткә бару турында сорау бирдем дә, тагын уйлап куйдым. Мәчеттә бит инде безнең гадәттә, мәсәлән, Казан җирлекләрендә бигрәк тә хатым чыгу бар. Хатын-кыз мәсәлән өендә Коръәнне хатым чыга алмаса, мәсәлән, берәр мәчеттән дә хатым чыга торган дип ишетсә, бүтән Коръәнне укыйлар бит инде. Шуңа күрә, мәсәлән, барырга ярым дип андый хатын-кыз сорау бирсә, мәсәлән, хатым чыга барасым килә, инде без ярый дип, бу тыелмаган дип әйтә алачакбыз, димме? Әйе. Әлбәттә, монда инде ирнең дә рөхсәтен алырга кирәк. Ире рөхсәт итсә, барырга мөмкин. Иншалла. Безнең татар галимнәре хатын-кызларга мәчетләргә йөрергә рөхсәт биргәннәр һәм киңәш иткәннәр. Әгәр дә ир кеше зур белемнәргә ия булмаса, белем алыр өчен, гыйбадат кылыр өчен түгел, белем алыр өчен дә мәчетләргә йөрергә рөхсәт биргәннәр. Бигрәк тә менә бүгенге заманда гыйлем алу, дөрес белемнәр алу, имамнардан белем алу бик мөһим. Чөнки без бүген информация чорында яшибез, төрле чанаклардан төрле информация килә, кайбер мәгълүматлар дөреслеккә туры килми. Шуңа күрә дөрес гыйлемнәрне алыр өчен мәчеткә барып, вагазларны тыңлау,
анда гыйбадәттә катнашу бик күркәм гамәл булып санала, ирләр өчен дә, хатын-кызлар өчен дә. Әлбәттә, ирләр өчен мәчеткә йөрү көчле сөннәт булып санала, хатын-кызларга мөмкин. Алар барсалар, әҗергә ирешәләр, бармасалар, алар инде күп әҗерләрдә мәхрүм булып калмыйлар. Алар өйдә дә намаз укып, шундый әҗерләргә ирешергә мөмкин. Пәйгамбәребезнең хадисләрендә әйтелгән, хатын-кызның өйдә намаз укуның фазиләтләре турында хадисләрдә әйтелгән. Ләкин монда карарга кирәк, әгәр дә ихтияҗ булса, барырга мөмкин. Барырга мөмкин. Ихтияҗ булмаса, өйдә укыса хәерлерәк. Өйдә укыса хәерлерәк була. Таравих намазында элеклектән ирләр катнаша. Инде шушы ураза темасын дәвам итеп, менә тагын бер безнең тамашачы сорау биргән. Мин тренер булып эшлим, ураза тотырга кыен. Бу очракта бу Аллаһ әмерен үтәүнең башка ысулы бармы? Ягъни инде бәлки уразаны башка төрлерәк дип әйтәләр. Ураза һәрбер балик яшенә җиткән, сәламәт булган мөселманга фарыз гамәл булып санала. Һәм уразаны тотканда төрле физик эшләрне башкарырга кирәк булганда, җиңелрәк булсын өчен су кыйнарга мөмкин. Аннары сусау булса, авызны чайкарга мөмкин. Бу рөхсәт ителә. Иң мөһиме эшкә су кертмәскә тиеш, эшкә ризык кертмәскә тиеш. Аннары бераз йоклап алырга мөмкин, мөмкинлек булганда. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, ярдәменә өметләнергә кирәк. Әгәр дә без ният кылсак, Аллаһ ризалыгы өчен ураза тотырга, Аллаһның әмерен үтәргә ният кылсак, Аллаһ Тәгалә рәхмәтен ирештерә, ярдәмен бирә. Шундый физик эшләр аркасында уразаны калдыру ярамый. Уразаны нинди очракта калдырырга мөмкин? Әгәр дә авыру булса, әгәр дә кеше сәфәрдә булса, әгәр дә ул балик яшенә җитмәгән булса, һәм йөкле хатын-кызларга ураза тоту фарыз түгел. Ягъни алар шул уразаларны Рамазан аендагы уразаны калдырырга мөмкиннәр. Аннары мөмкинлек булгач тотырга мөмкиннәр. Авыр кеше сәламәтләнгәч, йөкле хатын бала тапкач, сәфәрдә булган кеше өенә кайткач, инде ураза тотырга тиеш була. Ягъни каза кылырга тиеш була. Ләкин инде генә очракта да без мәсәлән, андый очракта да уразаларыбызны кайтарып тотабыз, сәфәрдә булган кеше дә мәсәлән ул инде сез әйттегез, менә өенә кайткач тота, тренер инде ул көн сайын тренер, аның теге тренер булмаган көнне юк, шуңа күрә инде бу очракта тотырга кирәк. Анда мөмкин бераз сәгатьләрне киметергә җиңелрәк булсын өчен. Эш сәгатен. Әйе. Алса кеше ураза сәгатен дип әйтергә аңларга мөмкин. Әйе, эш сәгатен, ураза сәгатен түгел, әлбәттә. Һәм шулай ук кайбер дин кардәшләребез отпуск алалар. Алдан ук билгелиләр һәм отпуск алалар. Мин беләм шундый мөселман кардәшләрне, алар ялны Рамазан аенда алалар. Башка айларда бирелсә дә, алар ул айларда хезмәт итәләр. Рамазан аенда гыйбадәткә багышлар өчен, үзләрен гыйбадәткә багышлар өчен, күбрәк дуалар кылыр өчен, һәм күбрәк инде мәчеттә булыр өчен, күбрәк изгелекләр башкарыр өчен Рамазан аенда ял алалар. Yani ihtikaf kılır için de fırsat. Hamale mesela indi kaddele cemaat kimlerden gel mümkünlükleri var. Mesela Ramazan ayında mübarek kılda biteli bizden peygamber sünneti bulup tura bitinde hem anın bu işe bir zor bizden hadislerimiz var, bir dereceli hadislerimiz var. Kimde kim mesela Ramazan ayında ömrege bara benim bilen birge hoş kılan kibik savaplar alır diyen anı hadisler var. Şuna göre tırışsak, mesela şundan da bütün aylarda işlep de Ramazan ayında uraza tutayım öyle bu farz deyip indi gene kinge şeyte bulayındı. Mesela her kişi özünü yaratkan işler için, başkar için türlü yollarını izli. Türlü yollarını izli. Bu şirakta da mesela bizden Ramazan ayı jite uraza anda bizden farz, o benim yaratkan işim, ana nişik gene başkar bulur iken. Şuna göre türlü yollar izlemek gerek bizge de.
Mesela şuluk iş saatlerini belki kıskартудыр, belki менә şuluk su кыйнулардыр, тагын нәрсә бу шарттан әлбәттә без яшә алабыз үзебезнең табибларыбыз белән киңәшләшә алабыз. Сәхәргә белки инде ризыклар ашасак безнең көчебез күбрәк булыр, ифтарга кадәр җитәр. Инде шушындый бөтен киңәшләрен тыңлап, алып, Рамазанга әзерләнсәк, иншалла Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән тотып чыгарга дагын әле насыйп итәр. Чөнки пәйгамбәребез безгә әйтеп китте, аларның зур бийекле дәрәҗәләр турында, инде менә Нияз хәзрәт әйтеп китте, Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ла юкаллифуллаху нафсан илля вусаха". Аллаһ Тәгалә бер генә кешегә дә ул күтәрә алмаслык, ул тән, ул җан, ул нәфес күтәрә алмаслык бер генә дә йөкне йөкләми дип, шуңа күрә иншалла тәвәккәл кылыйк һәм эшли башлыйк. Безнең бит татарлар әйтәләр, күзебез курка, кулыбыз эшли дип, шуның кебек иншалла менә бер кереп китеп, Аллаһка тәвәккәл кылып эшли башласак, иншалла инде Рамазаннарны тотып чыгып булыр уразаларыбызны, калган гыйбадәтләрендә, чөнки мәсәлән уразаның үз авырлыгы бар, менә шул физик яктан дип кемдер кабул итәргә мөмкин. Кемдер менә әйтә бит, таравихка йоклап каласың, ягъни йокыда бит безнең бер караганда шундый кирәкле әйбер, менә йокыдан калдырып торып, иртәнге намаз мәсәлән кемдер торырга, юк әле йоклыйм әле. Мәсәлән, ул да бит инде эш, яраткан эшебез, иртәнге намаз, ул безнең иң яраткан гыйбадәтләребезнең берсе, иртәнге намаз, ястү намазлары. Шуңа күрә инде яраткан эшкә киресенчә ничеклерәк эшли алам икән дип юллар табу инде хәерлерәктер. Менә ничектер эшләмәскә сәбәпләр тапканчы, акланганчы теге юл салу дип әйтә инде бу эшебезгә. Иншалла шушы ноктада без алайса сезнең белән бүгенге саубуллашабыз. Монда килгәнегез өчен, җавапларыгызны биргәнегез өчен Аллаһтан рәхмәте булсын. Инде кадерле Хозур ТВ тамашачылары, бүген безнең имамнан сырык тапшыруында искәртеп үтәсем килә. Безнең яраткан кунагыбыз Нияз хәзрәт Сабиров иде. Ул безнең Казаныбызның бик тарихи урында урнашкан иске татар бистәсе дип бездән алтыбыз име. Шундый әле ул менә кемдер өчен Бауман җыяулы урам, әмәрә бу безнең бит апанай мәчете торган җирдә шулай ук теге җыяулы урам булып санала. Шуңа күрә бик матур, бик күркәм җирдә урнашкан апанай мәчете имам хатибы. Килегез, барыгыз, ул мәчеткә бик күркәм, бик зур мәчет. Ул әле безнең тарихи мәчетебездә булып тора. Шуңа күрә инде сезне монда без күрергә бик шатбыз инде. Сез дә инде иншалла менә апанай мәчетенә без кунакка килербез, тамашачыларыбыз кунакка килер. Анда да күрешебез. Имамнан, аннан да, моннан да сорабыз иншалла. Иншалла шулай булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Кадерле тамашачыларыбыз, исегезгә төшереп үтәбез. Безнең адресларыбыз сезнең экранда. Инде сораулар шуннан да күп. Хәзер менә Рамазан айлары якынлашып килә, аннан соң безнең Корбан айлары якынлашып киләчәк. Сораулар әлбәттә туганнан туып кына торачак. Шуңа күрә аларны шушы экранда булган адресларга языгыз. Иншалла аларга да җавап кайтарга тырышырбыз. Бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.